Грустно, что все это скоро не будет. Когда меня спрашивают, что ты там будешь играть, я говорю, будем играть татарскую дичь. Татары вообще, оказывается, не привязаны к року, это не их музыка. Ехали татары, в руках гитары, выключены фары, пели про любовь. Татар жерінде башта ике cümle аккайын турында җырлана. Нигә җырлана ул? Чөнки башта син кешене тыңламыйсың бит шуңа әйткәндә. Демәк, бөтен татар альтернативасы икенче шул ике җөмлә турында. Ул турыдан ук башлый үз турында сөйләргә. Аккайнар юк анда, чөнки ул иң баштан үз кайгысын белән уртаклаша. Ике шапка, өмет һәм хыял, ике шапка, тындыр һәм уян, ике шапка, өмет һәм хыял. Безнең җырларда бер диккать, яисә тәртип, яисә сабырлык юк. Без киресенчә инде бер яраланган, җәрәхәтләнгән кешеләр, әйткәндә менә шул җәрәхәтләрдән яраланган кан ага, һәм менә бу кан шундый көйләр суза. Минем бу урын белән шундый бәйле вакыйга булган инде, 2 ел кергән инде бу мәчеткә. Сәгать 9-дан соң вакытта намазда булган идем, намаз укыйдым. Караңгы, бер ут ятмый, мен дә эченә кердем һәм искә төште, менә монда инде 200 ел элек дәвамында кешеләр дуга кылалар имеш. Аша шундый энергетика уза башлады, мин хәтта калтырый башладым. Шундый бик изге урын ул. В каждой мечети было медресе. Да, учебное заведение, в котором готовили намут. При этом, кроме того, что готовят намут, там других каких-то вот... Гумен минде бер 3 ел уйлап чыгарган идем экскурсия. Аның исеме Моллалар, сәүдәгәрләр һәм хипстерлар. Хипстерлар имеш инде минем кебек кешеләр. Ләкин 100 ел яшәгән кешеләр. Для меня очень важно татары того времени. То есть я предложу в таком явлении, которое называют младотатары даже. Ну, это такое очень странное явление, конечно. Вот, потому что мы живем татарским настоящим. И для нас, конечно, самый большой вопрос, насколько все татары похожи на нас. Улучшилар всех некебек. Ну, мимо на том стендап. Ничего себе? Сөйлейсің. Сәді сөйлейсің кішіге, кішіне қызықтырасың, анда 7 кішіге, 10 кішіге, 15 кішіге, если 2 кішіге де. Бұл шылай өк недер бір тегі сәхна шығышы, кішкене гына театр. Здесь был такой архиепископ Лука Карашевич, который помплестил так. Просто строить церковь. Әлбәттә, менә бу экскурсия миңа тәэсир итә. Күп вакытта бу мен бу бистәдә яшәүем тәэсир итәдер. Берәсен бер тапкыр әйткәннәр иде, ниндидер интервьюда, менә ул татар альтернатива музыкасы, ул бит терапия, алар үзләре өчен җырлыйлар, кеше өчен түгел. Чөнки татар эстрадасы кеше өчен, матур булырга тиеш. Мин бу берне кабул итәм. Үзләрне күбрәк инде. Менә Казан кешесе, менә аның күпчекләре бар. Кая без барабыз, кая үзе бара. Ул бик кешегә теге күп кешегә кирәк тә түгел, ләкин кирәк булмагач, син тәсәнә яшый аласың. И тугандыр, и матурдыр, әкәмен кәменең теле. Dünyada күп нәрсә белдем, син тугандыр аркылы. Иң элек бу тел белән, әнгәм бишектә киләгән. Аңнары төннәр буе, әпкәм хикәя сөйләгән. А вы хотите на шару сейчас сыграть, что ли? А мы на шару играем же все. В смысле, это не на шару, это импров. Шейла и играет все, что хочет, на самом деле. А люди любые с улицы заходят и играют, да? Ну да, естественно, это нормальное явление. Это свобода. Это свобода. Страшная свобода. Я хочу, как
суперстар, я совсем не устал. Звездный перестал для меня построен. Очень давно меня даже снимал Салават кино. Помнится, была весьма забавной наша комсомольская любовь. Члены волосного комитета ехали на съездную. Вижу вновь красный конвагон и пар морозный. Ехали татары, в руках гитары, выключены фары, пели про любовь. Не Чингисханы, не Фатихи Амирханы, обычные